Selam şayan dostlarım. Planetimiz Jir bik bay hem kızıklı. Kişilerden qala Jirde büyük көп jan iyeleri yaşay. Alarının tağın birisi bilen tanışır vakit җитте. Bugün filler turunda сөйләшербез. Әлеге hayvanның төп билгесе озын хыртума. Аның ярдәмендә ул ашый, су эчә, исни, сулый, хәтта тавышлар чыгара. Хыртум фил өчен кулда булып тора. Чөнки ул аның белән агачтагы яфракларны тота, җирдәге ширемне йолкый. Фил куры җирдә яшәүче иң зур хайван. Алар Африкада һәм Һиндстанда яши. Бүгенге көндә филләрнең ике төре бар. Afrika fili күпкә зуррак. Аларның авырлыгы 5-7 тоннага кадәр җитә. Hind филинең авырлыгы 5 тоннан артмый. Зур гәүдәле бу хайваннар күп һәм тәмле ашарга ярата. Филләр үсемлек белән туклана. Алар яфрак, җиләк җимеш, үлән, агач кайрысы ярата. Филләр көненә 150 килодан алып 300 килога кадәр яфрак һәм ширәм ашый. Якынча 300 литр 30 шилек су эчә. Дуслар, сезнең фил тавышын ишеткәнегез бармы? Булмаса, әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Филләрнең тагын бер билгесе ул ике озын казык теше. Ни өчен аларның бу тешләре шундый озын соң? Беренчедән, бу тешләр филгә ерткычлардан саклану өчен кирәк. Икенчедән, уларга азык табарга ярдәм итә. Корылык чорында филләр шушы тешләре белән чокыр казып, су табып исән кала. Фил имезүче хайван. Алар балаларын үз сөтләре белән имезеп үстерә. Яңа туган фил баласы 95 кило авырлыкта була һәм ул көненә 10 литр сөт имә. Филләр тышканнан курка. Бу хакта ишеткәнегез бар идеме? Чынлыкта бу ялган. Моны галимнәр тәҗрибәләр ярдәмендә ачыклаган. Кыргый табигатьтә филләрнең дошманнары юк түгел. Шуларның берсе арыслан. Әлеге хайваннар патшасы филләрне ауларга ярата. Әмма филләр алардан саклана белә. Әмма бал кортларыннан әлеге имезүче чынлап та курка. Бер корт күрү белән ул шундук йөгерергә тотына. Коры җирдә яшәвенә карамастан, филләр бик яхшы йөзүчеләр. Алар 100 километр араны йөзеп үтә ала. Фил җир шарындагы иң акыллы хайваннарның берсе булып санала. Аларның хәтере искиткеч яхшы. Шуңа күрә хәрәкәтләрне тиз истә калдыралар. Филләрне циркта күргәнегез бардыр, дуслар. Алар үзләренә яхшылык һәм яманлык кылган кешеләрне дә онытмый. Филләр басып йоклый. Әмма йокылары нибары 4 сәгать дәвам итә. Көннең калган өлешен алар азык табуга сарыф итә. Филләр көтүләргә берләшеп көн итә. Бер көтүдә якынча 10-20 баш фил була. Көтүне иң акыллы һәм иң тәҗрибәле ана фил җитәкли. Алар бик дус һәм тату яши. Бер-берсен сәламли дә беләләр хәтта. Бу имезүчеләр якынча 70 ел гомер итә. Коры җир пәһләваны фил әнә шундый җан иясе. Дуслар, әйдәгез бүген өйрәнгәннәрне кабатлап алыйк. Фил йорткыч хайванмы? Юк, әлбәттә. Фил баһадир кебек зур булса да, ул башка хайваннарны ауламый, ашамый. Бәлки фил бөҗәк белән тукланадыр? Юк. Фил бөҗәк белән дә тукланмый. Алайса, өченче вариант. Фил үсемлек ашый торган хайванмы? Әйе. Афәрин, дуслар, чыннан да. Фил үсемлек белән туклана. Хәзер икенче сорау. Фил тышканнардан куркамы? Юк. Юк, курыкмый. Фил белән тышкан очрашканда фил түгел, киресенчә, тышкан куркып кача. Бәлки фил кырмыскадан куркадыр? Юк. Тырыш бөҗәк кырмыска да филне куркыта алмый. Филләр бал кортларыннан куркамы? Әйе, курка. Бер бал корты бөтен күчне җыеп дошманына ябырылырга сәләтле. Шуңа күрә фил бал кортын күрүгә качу ягын карый. Бүгенгә менә шулар. Җәнлекләрне, хайваннарны күзәтеп яшәгез, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.